Яни Аллах, Аллах, Робби ла ушрику бихи шайъа. Кемдир әйтергән мөкин, бу сүзләр белән минем قыйгымда нинди бәйләнеш болсын дип. Бу сүзләр белән минем قыйгымда нинди бәйләнеш булсын дип. Синнлыкта бәхтсезлекнең قыйгыының түп сәбәбе нәрсәдә? Кышының гынакларында. Кышының үзе үзеннең кулы белән қылған гынакларында. Хәм кышы күбрәк гынах кылган сайын? аның бахтсызлыгы, аның қойғысы артқаннан арттып бара. Хәм киши Аллаһқа яқын айғанса, киші гүнәх кылғанша, ул Аллаһтан йырағая. Хәм киши киши Аллаһқа яқын сайын, гүнәхларын кимиткен сайын, аның қойғысы нң зоры кими хәм кирисинче күңеlinde рахатлык, күңеlinde бахт шатлык барлықа килә башлый. Хәм бу гынахларның, яни кешенең бәхетсезлегенең иң төп сәбәбе ул да булса кешенең башка гыйбадәтләргә, башка иләһәргә гыйбадәт кылу. Яни ширк ясау бу иң зур гынах, хәм бу кешенең бәхетсезлегенең төп сәбәбе. Бу дөньяда да, ахирәттә дә. Бу дөньяда да, ахирәттә дә. Аллаһ субханаһу таала әйтте: "Фәлә тадгу мәгъ аллаһи иләһан ахар фатакуна минал

күңелендә рәхәтлек, бәхетlilik барлыğa киләчә. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва тааля шулай үзенең китабында әйтте: "Мән ғаммилә салихан, мин закарин ау унса, ва хуа муъмин, фал хаятун хаяатан таййибатан." Кем дә кен изге әмерләр кыла, хатын-кызлардан булсынмы, erkekләрдән булсынмы, ул мин ди Аллаһтан ала. Табизан гыңгырын хәйерле, бахетле гыңырлардан итербез ди.